Сизәсезме, бүген көне нинди матур. Кояш та жылырак йылмаясыман. Бу яз фасылының беренче көне килү сәбәпле дисезме? Бәлки шулайдыр. Тик безнең өчен бу көн якын кешебез, сөекле балабыз, газиз әниебез, ягымлы әбекәебез, хөрмәтле кодагыебыз һәм мәрхәмәтле туганыбыз Тиминдарова Гөлшат Расим кызының 2 бишлеле юбилей тантанасы җитү сәбәпле шундый матур тоела торгандыр. Бүген барыбыз бергә җыелып, аны аеруча иркәлисе килә һәм бәйрәм көнендә кәефен күтәрәсе килә. Беренчеләрдән булып, татлы алмамны, йөрәгемне üzгән беренче баламны мин, Әнисе Абдрахманова Гөлҗихан Каюмовна, сеңлесе Миләүшә, балалары Амир һәм Самирочка аны котлап китәрбез. Тормыш узу кара урман аркылы үтү дигәндәй. Башымнан узган кайгылы да, шатлыклы мизгелләрне дә искә алып, кай вакыт авыр сулап куям. Аллаһы Тәгалә миңа 4 бала бирсә дә, кызганычка каршы улларым бүген янәшәмдә юк инде. 2 сөекле кызларым гына якты дөньяда яшәп киләләр. Газиз кызым, сөекле апабыз, салкын кышны җылытырга теләп, беренче яз көнендә 55 ел элек Бахтиевка авылында аваз салды. Кичкенәдән үк ягымлы бала булып үсеп, ул үз тормышына, киләчәккә өметләр баглап яшәде. Тәрбияче һөнәрен үзләштереп, авылда балалар бакчасында хезмәт итте. Матур гаиләсен корып, бер артлы 3 баласын туды. Аллага шөкер, барысын да алар матур тәрбияләп үстерделәр. Өчесен дә белемле итеп укыттылар дияргә кирәк. Бүгенге көндә инде алар өчесе дә башлы күзле булып үз гаиләләре белән яшәп киләләр. Кызымны бәхетле итеп, оныклар да бүләк иттеләр. 2006 елда кызым гаиләсе белән Мәскәү шәһәренә күчеп китте. Башлап бик авыр булды миңа. Еракка киткәч сагына башладым. Шөкер, алар онытмыйлар. Көн сайын шалтыратып хәл беләләр. Мөмкинлекләре чыккан сайын кунакка кайталар. Газиз балам, бүген синең юбилееңдә котлауларга күчкәнче насихат бирим әле. Сез дөньяда 2 канатым, 2 кызым калдыгыз. Киләчәктә бер-берегезгә терәк, кирәк булып, иң якын сердәшләр булып яшәгез. Бер-берегездән кадерлерәк сезнең өчен кем дә булмасын. Якыннар сезнең аралашуны күреп сөенсен, ятлар көндәшсен диярлек булыгыз. Кадерле апам, сөекле кызым, без сине барыбыз да бик яратабыз. Шундый уңган, акыллы, тырыш булып, алда да гаиләңнең бәхетенә куанып яшәргә язсын. Бәла-казалар сезне уратып узсын, иң мөһиме, саулыгың гомердә какшамасын. Инде үзем олыгайдым, башкача ничек булсын? Үзең дә син яшь булып кал, балаңа 55 тулсын. Алай булмый шул тормышта, картайыла гомерләр, ләкин бала оныкларда кабатлана күңелләр. Бүген синең апакаем бик матур туган көнең. Бу дөньяга бәхет китереп шат аваз салган мәлек. Рөхсәт ит котлап китергә, исәнлек, саулык теләп. Алдагы матур җырыбыз булыр ул сиңа бүләк. Хөрмәтле Гөлшат Расимовна, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы җырны да кабул итеп алыгыз. Гомер бүләк иттем, бәхетләре булсын дип кенә.
теләгем. Мин бит сине гөлләр кебек карап, тәрбияләп кенә үстердем. Тамырлары ныклы булсын дип, яшәү өчен сиңа көч бирдем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Күз алмасы, күз корасы кебек, кадерле дә бала газиз дә. Теләккәем башкаена хәсрәт, кайгы сагыш килмәсен бердә. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Әни, кабат-кабат шушы сүзне инде үзем әни булсам да әйтәсем килә. Әни дигәч мин яңадан бәхетле булып китәм сыман, дип башлаган үз котлау хатын сезгә Гөлшат Расимовна багышлап, өлкән кызыгыз Илмира һәм оныгыгыз Азалия. Иртән иртүк торып, тәмле кыймакларын пешереп табын кыра. Аннары балам чык дип чәй эчәргә чакыра. Мине генә түгел, минем баламны да хатта миннән күбрәк ярата аласыман шикелле тоела миңа. Кайчак эштән көндәшеп тә куям. Каян гына ала торгандыр ул шуның кадәр яратыр өчен көч һәм теләк тә. Әни генә аны булдыра. Мин беләм, бар кешенең дә әнисе үзенә иң яхшысы. Ләкин минеке барысыныкыннан да яхшырак сыман. Мин әнием шикелле үк өлкән бала гаиләдә. Шуңа да кечкенәдән үк әниемне нигә өйрәткәннәр, ул да мине шуңа өйрәтте. Хәзер мин баламны аның шикелле тәрбияләргә ашыгам. Ләкин синең сыман булдыра алырмынмы икән дип уйланып, бар нәрсәдә дә үрнәк синнән алам, әникай. Безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әнием һәм әбием. Бүген синең туган көнең. Димәк, безнең өчен бу икеләтә туган көн. Син булмасаң, без дә булмас идек. Син тумасаң, без дә тумас идек. Сиңа кырыштай тазалык, яхшы кәеф, исәнлек, саулык телибез. Сиңа шушы ямьле бәйрәмеңдә меңнәрчә рәхмәт сүзләре әйтәбез. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берседер. Без сине шиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Бәйрәмеңдә иңнәреңнән кышып, килә сине тәбрик итәсе.
Киләсеңә бәхет кенә теләп, матур сүзләр генә әйтәсе. Син яшәләнкәй, шибәр әле, чәчләреңә бәсләр кунса да. Иң кадерле кешебез син безнең, ничә генә яшең тулса да. Әле һаман без дип яшисең син, күптән инде зурлар булсак та. Аз булыр күгәнкәй синең өчен, нинди изгелекләр кылсак та. Без телибез сиңа бәхет, әнкәй, һәр вакытта бул үз көчеңдә. Сине шулай исән имин күрү бәхет бит ул безнең эчендә. Хөрмәтле Гөлшат Расимовна, кызыгыз Илмира һәм оныгыгыз Азалия сезгә дип бүләккә җыр да хәзерләгәннәр. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Isen sağ yere değilsin, uyumda da köngelde de yaşı bitsin en iyisen. Doğan günün beleneni kaderlen berden bere dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Ayşangmın ayı bolasa, görüp şol şeşlerini. Men dilim senin her vakit yılmayıp yaşayan yana. Doğan günün beleneni kaderlen berden bere dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Böyle giderge dip suzan matur şeşek beyleme. Men yaradan seni eni haklı bulsan beyreme. Doğan günün beleneni kaderlen berden bere dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Doğan günün belen eni kaderlen berden bere dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Dilimizge dileklerine azın bulsun ömere. Azın bulsun ömere. Гөлшат Расим кызы Тиминдарова лайыклы килеш 2 бишлеле юбилейын каршылый. Моны күп санлы бала оныклары үзләренең җылылык тулы котлау хатларында дәлилләп киләләр. Аның чираттагысын Яр Чаллы шәһәреннән кызы Венера, кияве Ришат,
Оныклары Айгөл һәм Ильяс, Яңа Зимница авылыннан Халиковлар гаиләсе, кода-кодагылары, Разия Абдулхаковна һәм Рафаил Хусейнович язганын укып китәсем килә. Еракларда яшәсәк тә бер-беребездән, мин һаман арган чакта да, шатлыгымда да беренче булып, әниемнең номерын җыештырып шалтыратырга ашыгам. Икенче якта элемтәдә аның тавышын ишеткәч, күңелләр әллә ничек тынычлана, кабат арган йөрәккә дәрт керә сыман. Әнием ул бик тыныч, сабыр кеше. Үзенең алтын сүзләрен әйтә дә, чыга алмаган хәлдән берәр юл тапкандай була. Мин аны үз фәрештәм дип атар идем, һәм бу чыннан да шулай. Карашыннан арганы тоелса да, безгә ул аны сиздерми. Барысы да әйбәт дип, әле безгә ярдәм итәргә ашыга. Никадәр әниләрдә тылсымлы ярату көче һәм аналык хисләре яшерелгән соң. Торып моңа таң калам. Кадерле, яраткан әниебез, әбиебез, сине чын күңелдән юбилеең белән тәбриклибез. Сиңа саулык, исәнлек, ак бәхет, җан тынычлыгы телибез. Җирдә кояш нуры балкыгандай, син балкыйсың безнең күңелдә. Тормышыбыз синең белән матур. Рәхмәтле без сиңа гомергә. Шатлык, куанышлар, сәламәтлек юлдаш булсын әни гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әнкәй, синнән еракларда яшәсәм дә, һәр көн сине күңел сагына. Рәхмәтләрем чиксез, теләкләрем изге, уй-хисләрем сиңа табына. Котлы булсын әни туган көнең, матур булып атсын таңнарың, рәхәт яшә, игелеге кайтсын син үстергән һәрбер баланың. Синнән күчкән яктылыктан нур сибелә тирә-юньгә. Кайгы хәсрәт күрми генә яшик шулай бергә. Хөрмәтле кодагыебыз, без бик күптән инде сезнең белән туганлаштык. Балалар әле мәктәпне тәмамлап, яңа гына 18 яшьләрен тутырган иделәр. Ләкин синең тормыш тәҗрибәң, вакытында биргән киңәшең, безнең ярдәмебез аркылы, алар Аллага шөкер бүген дә бик матур яшәп, 2 оныгыбызны үстерәләр. Бу эштә синең дә көчең бик зур. Аның өчен чын күңелдән рәхмәтләребезне белдерәбез. Киләчәктә дә саулыкка төренеп, бәхет эчендә балаларыңның игелеген күреп озын-озак яшә. Алдагы бәйрәмнәрне дә бергә үткәреп, балаларыбызның бәхетенә куанып яшик. Бу тормышка дөрес карашлы булуыңны без бик тиз төшендек. 55 яшьне күп диләр, ялгышалар кодагый. Анардан соң 60-ы да, 70-е дә булгалы. Син ышанма, картлык килде дип кабатлаучыларга. Яшисе дә яшисе бар алга таба суларга. Аксын гомер су шикелле, без туктатып тормыйбыз. Уфтан мөшәҗирләр җырлап, бәйрәм белән котлыйбыз. Хөрмәтле Гөлшат Расимовна, бар изге теләкләр чынга ашсын. Бәйрәмегез көнне тагын бер матур җырны тыңларга чакырабыз. Uzada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарын, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз.
Яшәр шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны синдә булган сабырлы теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган кадерләр теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз теләкләреңнең матурларын атап сиңа юллыйбыз олы хөрмәт хисе белән әнием сине зурлыйбыз Гомере буе әни кешегә кызлардан да якынрак улы була диләр. Һәм бу чыннан да шулай. Минем дә әнием улым дип гомер буе акталып яши. Шулай дип башлаган үз котлау хатын сезгә Гөлшат Расимовна багышлап, Нарафаминск шәһәреннән улыгыз Иршат, киленегез Гөлзирә, оныгыгыз Илзирә, Әлмәт шәһәреннән кодагыегыз Рафис Галиәхметович һәм Мөнирә Назифовна Әхмәтшиннар. Әни, нинди зур сүз бу. Кеше үз гомерендә бу сүзне ничә кабат әйтә икән. Әйткән саен, ул сүз яңадан яңа мәгънә алып килә. Ана шул бер сүздән синең шатлыгыңны да, кайгыңны да, уйларыңны да аңлый ала. Алай гына да түгел. Ана бу сүз аша синең йөрәгеңне күрә. Әйе, күрә. Чөнки әни дигән сүз ул үзе йөрәктә туа, ә йөрәктән чыккан сүз йөрәккә барып керә дә. Әни дип әйттеңме, син инде көчле дә, син инде бәхетле дә. Әнкәй дип әйтер кешең булу, нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Әнкәебез, әбекәебез, уйлама әле картаям дип, шат, көләч бул, сүнмә, сүрелмә, кадр-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Яраткан әниебез һәм әбекәем, котлы булсын синең юбилеең. Без сиңа меңләгән рәхмәтләр әйтеп, иң җылы теләкләребезне җиткерәбез. Безнең белән озын-озак шатланып яшә. Исән генә булсын әни бәгърем. Сызламасын аяк, кулларың. Син бәхетле һәм таза сау булсаң, безгә нәрсә кирәк соң тагын? Кадерле кодагыебыз. Еллар кабат сиңа түгәрәк булган юбилей алып килделәр. Исәнлеге белән, иминлеге белән килсен бу бәйрәмнәр. Алыга табада шулай балаларга ярдәм итеп, оныкларыбызны үстерешеп матур гомер итик. Синең аларга күрсәткән ярдәмеңне санап бетергесез. Сине котлап җыелганнар иң якын туганнарың.
Дусларның да чакыргансың үзең күк булганнарын. Бүген сиңа кайгыларсыз озын гомер телибез. Шул гомерне бергә яшәргә дип уйлыйбыз. Туган көнең күңелгә нур эстәсен. Синең һәрбер туган көнең сипсен бәхет килтәсен. Кодагыебыз, уңышларның иң зурысын, гомернең иң озынын, киләчәкнең иң матурын, сәламәтлекнең иң ныгын телибез. Кадерле Гөлшат Расимовна, бала оныкларыгыз һәм кодагыегыз юллаган бу хатны матур җырга терәбез. Алдагы җыр күңелләрегезне тагы да күтәрер дип өметләнеп калабыз. Шатлыкларың торган, онытылып, борчуларың булган, җитәрлек. Шуңа бәйрәмнәреңне җибәргәнсең, тыйнакына итеп үткәреп. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ярар елмая саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ярар елмая саулама. Каушап калган нурлы йөзләреңә ак яулыгың бигрәк килешә. Борчылмалы син болай да матур, бик күлмәк кигән килештә. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ярар елмая саулама. Әниемнең туган көне бүген, ярар инде әни елама. Онытмадым ничек иде бары тим, ярар елмая саулама. Күчтәнәчләр белән табын тулды, куанычлар күбрәк ананда. Җаныбызга җылы кояш булып, яшәми шулай.